Bismillahirrahmanirrahim. Rəhmət Fəniz Həzrətə, rəhmət Yerdən Məşqinə çağırıları üçün indi көптәннән киләсем килеп йөридер, бүген килдем. Миңа тулы экскурсия ясадылар. Реабилитацион үзәк турында сөйләделәр, bütün бүлмәләрне күрсәттеләр, кая укыйлар, кая белем алалар, ничек итеп белем алалар. Дөресен әйткәндә шаккаттым, искиткеч зур эш башкарыла. Монда bütün дөньядан килә күрмәүчеләр, авыр хәлдә булучылар. Аларны ашаталар, яшәтәләр, укыталар. Әлхәмдүлилләх, Худайның, Аллаһы Тәгаләнең кодрәте киң. Инде мин нәрсә телисем килә, бу реабилитацион центр, бу эшчәнлек тагы да киңәйсенде, тагы да зурайсын иде. Меценатларыбыз, спонсорларыбыз, һәр теләгән кеше ярдәм итеп, үзенең өлешен кертеп, бәлкем хөкүмәт тә шулай үз өлешен кертеп, шулай бит, бу эш тагы да зурайсын, масштаблары киңәйсен дип әйтәсем килә. Менә бу акцияга килгәндә, ярдәм мәчете, шундый акция уйлап чыгарганнар алар. Һәр теләгән кеше үзеннән күпме булдыралар, шуның хәтле сумма акча алып килә алар. 100 сум, 50 сум, 500 сум алып килә, бирә, һәм ярдәм мәчете мохтаҗларга акча белән өләшми, махсус сертификатлар ясый, төрле суммаларга, һәм ярдәмгә мохтаҗ кеше, бәлкем ризыксыз утыра торган кеше килеп, шушы сертификатларны алырга мөмкин. Үзе турында мәгълүмат бирә, аның белән сорашалар, белешәләр аның турында, һәм инде әлбәттә әлеге сертификатларны бирәләр. Әлхәмдүлилләх, шулай итеп теге мохтаҗ кешеләргә күрсәткән ярдәмнәре өчен бик зур рәхмәт. Аллаһы Тәгалә шушы мәчетне дә, кешеләрне дә ярдәменнән ташламасын. Рәхмәт. Сез дә, дуслар, шушы акцияга гомумән килеп кушыла аласыз. Үзегезнең дә ярдәмегезне күрсәтә аласыз. Бик зур рәхмәт.